Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, яңа елда һәр эшегездә уңыш юлдаш булсын дигән теләктә калабыз. Бүгенге көнгә кереп калган кайбер вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. 9 гыйнварда халыкара хореограф көнен билгеләп үтәләр. Хореограф айрым башкаручы яки төркемгә бию кую белән шөгыльләнә. Гади тел белән әйткәндә биюче өчен ул асылда тренер булып тора. Театр әһелләре вәкилләрен берләштерүче оешма буларак Россия театр әһелләре берлеге тарихы 1877 елның 9 гыйнварында башлана. Ул вакытта артистларның үзара ярдәмләшү җәмгыятенә нигез салына. Артистларга аларның әсәрләрен халык алдында тарату һәм аларның сәләтләрен камилләштерү өчен зур уңайлыклар тудыру максат итеп куела. Яңа елда без хатын-кызлар, ир-егетләребезне яңа үрләргә илһамландырыйк. Яраткан кешеләребез янәшәдә булсын. Бәхетле булыйк. Яңа еллар белән сезне. Сөттә берничә компонент бар. Сөт беренчедән ул майдан тора, сөтнең майы бар. Икенчедән сөтнең шикәре бар, ул лактоза дип атала. Өченчедән сөттә аксым бар, белок булар учасы бит. Һәр өч компонент белән дә проблема булырга мөмкин. Беренчедән менә бу сөттәге май кайчакта ул май чамасыз булып, ул кеше өчен зыянлы булырга мөмкин. Мәсәлән, бик майлы авылдан кайткан сөт ризыклары, эремчекләр, каймаклар, аларны чамасыз ашау ул йөрәк өчен зарарлы булырга мөмкин. Йөрәк өчен кан тамырлар өчен зарарлы булырга мөмкин. Ул холестеринны күтәрә, атеросклерозга китереп чыгарырга мөмкин һәм башка проблемалар булырга мөмкин. Сөттәге шикәр проблемасы ул аерым. Сөттәге шикәр лактоза дип атала. Менә лактоза җитешсезлеге, лактоза килешмәү, русчасы лактоза недостаточность. Ул аерым бер авыру дип әйтергә була аны. Менә дөньяда сөт эчә торган халыклар, алар бик күп түгел. Дөньяның күпчелек кешеләре көньяк халыклары, көнчыгыш халыклары сөт эчә алмый. Мәсәлән, Индиядә, Кытайда, Африкада күпчелек кешеләр сөтне эшкәртә алмый. Сөт эчә алу, сөтне эчеп, аны эшкәртә алу, ул бары тик төньякта яши торган халыклар өчен хас. Шуның өчен, ләкин ул бездә дә, менә без төньякта яши торган халык булса да, бездә дә аерым бер процент лактоза җитешмәсезлек, лактоза килешмәү белән авырый. Лактоза килешмәгәндә сөт эчә торган кеше, ничек әйтергә, ул аны русча әйткәндә бродильная диспепсия дип әйтәбез. Ачу кебек процесс, ачыган кебек була, бит ул сөт эшкәртелми. Метеоризм башлана. Сөттә берничә аксым бар, берничә төр белок, берничә төр аксым. Берсе аның казеин, икенчесе бета-лактоальбумин, мәсәлән, һәм башка компонентлар. Алар кайчакта кешедә аллергия китереп чыгарга. Менә аллергия ул төрлечә булырга мөмкин. Бу аллергия төрле формаларга, төрле форма авыруларга китереп чыгарга мөмкин. Кешенең кайчакта бурны суламый, кайчакта ул кабат бронхитлар белән авырып астмага юлга, бит. Кайчакта тиресе белән проблемалар башланырга мөмкин. Бу аерым башка бер проблема. Кеше улгая барган сайын, аның менә бу сөтне эшкәртә торган ферментлары әзәя. Бу индивидуаль нәрсә. Һәр улы кешегә дә сөт килешми дигән сүз түгел бу. Ләкин кешенең яше арту белән сөт аңа кайчакта чынлап та әзрәк килешә башлый. Тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк. Менә безнең илдә, безнең халыкта да, татар халкында да, рус халкында да кәҗә сөте бик файдалы, ниндидер менә шундый бер мифик, бер продукт дип санала бит, бит. Бу дөрес түгел. Менә иммунология ягыннан карасак, диетология ягыннан карасак, кәҗә сөте белән сыер сөтенең аермасы бик зур түгел. Алар икесе дә бәләкәй бала өчен бик килешеп бетми. Сыер сөте ул күбрәк кем өчен? Ул бузау өчен битендә бит. Кәҗә сөте кәҗә бәти өчен. Бала өчен иң әйбәте әнисенең сөте. Әгәр дә әнисенең сөте юк икән, ул вакытта сыер сөтеннән яисә кәҗә сөтеннән ясалган менә бу смесләр, алар сөттәге аксымны үзгәртеп ясала. Менә бу цельное молоко дип әйтәбез. Менә чиста үзгәртелмәгән сөт, сыер сөте булсын, кәҗә сөте булсын, ул бала өчен зарарлы. Баланы эшкәртә алмый. Шуның өчен аерым бер яшькә җитмичә, бәләкәй балага бер яше җитмичә менә цельный сөт бирергә ярамый. Эшкәртелгән сөтне балалар ашый торган эремчекләр, төрле катыклар, аларны бары тик 7-8 айдан гына башларга ярый. Цельное молоко, менә чиста сөт рәвешендә
балаларга 1 яшьтән дә иртә бирергә тиеш түгел, ул соңрак бирелгән сән әйбәтрәк. Чөнки балада аллергия булмаса да, лактазный астатчик булмаса да, аңа барыбер менә бу сыер, кәҗә сөтендәге аксымны эшкәртү авыр булырга мөмкин. Татар киносы шикләрне киңәйтә. Үткән елга матур нәтиҗә булып, республикабыз вәкилләре Үзбәкстанда узган татар киносы көннәрендә булып кайтты. Биредә яшәүче милләттәшләребездә татар киносы нинди тәэсир калдырган? Бу турыда без студиябызның кунагы, Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариев белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез, Айгөл ханым? Хәерле көннәр, исәннәрмесез, яңа еллар белән сезне. Рәхмәт, сезне дә иң уңышлы елларның берсе булсын иде. Барыбыз өчен дә. Шулай итеп, сез менә Үзбәкстанда булып кайттыгыз. Күпләр әле сезне җырчы буларак кына белә торганнардыр. Шуның өстәвенә сез киноларда да төшәсез бит әле. Шуңа да баруыгыз очраклы гына булмаган. Аллага шөкер, миңа да шундый бәхет тәтеде. Аның өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә безнең Татар кино берләшмәсенә. Әлбәттә инде бу алар ярдәме белән оештырылган бик зур чара иде. Һәм әлбәттә инде шул татар киноның хуҗасы, татар киноның әнисе дип әйтер идем мин аны, Миләүшә Ләбибовна туганыга да зур рәхмәт белгертәсе килә. Бу чара чыннан да бик матур чара. Һәм инде без Татарстаннан киноны алып бардык. 41 ел балалары, исәнмесез һәм Тарлан. Менә шушы киноны да туп-тулы, шыгрым тулы заллар белән карадылар безнең милләттәшләребез. Әйтергә кирәк, залда татарлар гына түгел, башка милләт кешеләре дә бар иде. Һәм бик зур кызыксыну уятты бу чара. 2 көндә шыгрым тулы аншлаг белән үтте бу показлар. Үзегез менә 41 ел балалары фильмда төштегез бит инде, менә нинди тәэсирләр калдырды, нинди нәтиҗәләр үзегез өчен алдыгыз? Гомумән бу картинада төшү минем өчен бик зур дәрәҗә, чөнки бу инде танылган Мөхәммәд Мәгдиев әсәре буенча төшелгән фильмны бик күпләребез көтте. Һәм бик зур кызыксыну уятты тамашачылар арасында да. Миңа инде укытучы роль эләкте, музыка укытучысын уйнадым мин. Гомумән ул елларында бит инде без яшәмәдек. Һәм ул безнең өчен менә нәкъ шул елларны түкми чәчми тасвирлап күрсәтү безнең өчен икеләтә зур җаваплылык булды. Җаваплылык. Һәм инде андагы атмосфераны, андагы менә ул вакыттагы кешеләрнең менә бу кичерешләрен, ничек барсы да булды, менә буларны барсын да күрсәтү, әлбәттә инде хәтта костюмнарга, хәтле менә безнең бөтен бизәнү буенча, грим буенча ул барсын да менә шул сугыш елларын тасвирларга тиеш иде. Бик кызыклы, минем роль бик кечкенә генә булса да, ләкин ул минем өчен бик зур тәҗрибә иде. Үзбәкстанда безнең белүебезчә бит инде фильмнар төшерү ул алга киткән элек-электән Советлар Союзыннан бирле. Менә бу безнең фильмнарны карагач ниндидер бәя бирделәрме? Әйе, бирделәр, бик шатлар. Гомумән менә алар бу 3 фильм, алар икесе дә 3 төрле. Һәм өчесен дә карарга киңәш итәр идем мин. Чөнки 41 ел балалары инде ул сугыш темасына, андагы менә шул балаларның, укучыларның ничек ул вакыттагы ул бик чиста, шундый менә яктылыкка өнди торган фильм. Аны һәрбер кешегә, хәтта мин аны мәктәптәге программага кертер идем ул фильмны. Исәнмесез, ул фильм бик зур кызыксыну уята һәм андагы милләт проблемалары күтәрелә. Шул ук татар телен, татар милләтен саклау, туганлыкны саклау, менә шундый проблемалар күтәрелә һәм әлбәттә инде аның нәтиҗәсе бердәмлектә көч. Без бердәм булсак кына, без бөтенебез бердәмләшсәк кенә без җиңә алабыз. Һәм менә ул фильм инде бик күп бәхәсләр, зур кызыксыну уятты шулай ук. Тарлан фильмы ул инде Казахстан студиясе белән бердәмлектә төшелгән фильм. Шулай ук шундый чисталыкка өнди торган фильм, анда инде атлар турында. Гомумән әйтәм бит, бу 3 фильмда бик 3 төрле. Һәм инде әйтергә кирәк, менә бу чара узган бина турында әз генә берничә сүз әйтәсем килә. Ташкент мине бик тә
сөендерде, гаҗәпләндерде, яхшы яктан дип әйтәсе килә, чөнки мин Ташкентта 40 ел элек булдым. Ул вакытта мин бала чакта инде безнең элек яраткан Камал театры һәр вакыт традиция буенча алар һәр 4-5 ел сайын Ташкентка барадыр гастрольләр белән. Бик зур гастрольләр иде ул. Һәм әтием безне әни белән һәр вакыт үзе белән алып барадыр андый зур гастрольләргә. Һәм мин хәтерем 5 яшымда, һәм инде 9 яшымда булдым Ташкентта. Инде ул вакытта Совет заманасындан әлбәттә инде бик аерылып тора хәзер Ташкент. Ул инде заманча, бик чиста, ансы инде аеруча гаҗәпләндерде. Һәм менә шушы чара үткән Дом кино дип атала инде ул. Бик тә зур, бик җиһазланган, анда музей бар, анда шуннан да менә сез әйтәсез бит, алар һәр вакыт алдынгы иделәр кино. Менә ул Дом кино буенча да әйтеп була, чынлап та кинога бик зур урын бирелә Үзбәкстанда, һәм менә шушы Дом кино буенча да әйтергә була. Чөнки шундый зур бина, музей, анда барысы да җиһазланган, бик ансы да бик мине гаҗәпләндерде. Инде милләттәшләребез ничек яшәп яталар анда? Менә бердәмлектә бит инде уңышларыбыз да шунда дип сөйләшәбез, диме? Туган телдә сөйләшәләр бугай. Сезнең менә бу сторисларны карап шатландым. Сөйләшәләр, Аллаһка шөкер сөйләшәләр. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә менә шушы чараны оештырырга булышкан андагы милләттәшләргә. Татарстанның халык артисты, Башкортстанның атказанган артисты Фируза Халдарова яши анда безнең милләттәшебез, искиткеч матур тавыш иясе. Шуннан да ул бик зур көч куйды менә шул информацияны таратуда, кешеләрне җыюда, ул гомумән безне каршы алуда, затуларда менә аннан соң яшьләр дә синдерә. Менә анда яшәүче, Үзбәкстанда яшәүче безнең милләттәшебез Нариман исемле егет яши. Аңа да бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки ул инде тулаем башыннан ахырына хәтле безнең белән йөреп, матур җирләрне күрсәтеп, бүләкләр белән, матур табыннар белән сыйлап, шундый менә чын күңелдән эшли торган кешеләр. Һәм инде шуннан да иң җылы хатирәләр калды, һәм тагын әле без Самаркандка да барып кайтырга өлгердек. Самарканд аеруча бер шундый шәһәр бит инде, анда да Әхмәт абый, андагы Татарстан җәмгыятен, татарлар җәмгыятенең вәкиле инде, ул безне каршы алып Самаркандны күрсәтте. Гомумән тагын барасы килә. Алар сөйләү буенча бик зурлап Сабантуй үтә икән, бик масштабный, андагы Сабантуйлар бер җирдә дә юк дип әйттеләр алар, чөнки анда гомумән бит инде бик күп милләтләр яши, шулай ук бездә кебек, анда кыргызлар да, таҗиклар да, казахлар да, бик күп милләтләр яши инде Үзбәкстанда, һәм алар бөтенесе шул Сабантуйга чыгалар дип әйтәләр инде, алар әйтүенчә. Шуңа күрә аны да күрәсе килә. Булыр, Алла бирсә. Артист җырчы булгач инде сез әлбәттә инде җырда бүләк итеп кайткансыз. Тамашачылар кушылып, бергә җырлап, биеп, күңелле булды бай ансыз да. Ул инде бездән кечкенә генә сюрприз булды, чөнки инде татарлар җыелгач инде ничек аларны сөендермисең җырлар белән дә, алар инде көтеп алалар бит инде, шуңа күрә кечкенә генә мини концертта күрсәттем мин. Һәм әйтергә кирәк, инде бик җылы каршы алдылар, бик биеп, яшьләр дә менә шунсы сөендерде. Анда бит үзбәк яшьләре дә утырдылар, татарлар гына түгел залда. Алар инде бөтенесе чыгып, биеп, катнашып, шундый җылы алкышлар белән, чәчкәләр белән бик матур үтте инде ул очрашу. Менә Үзбәкстан татарлары дигәндә иң беренче менә күз алдыгызга нинди кешеләр менә килеп баса? Кемнәр алар? Бик җылы, ачык, эшчән халык дип әйтер идем мин аларны, чөнки менә шул ук чисталык буенча бик эшчән әйтер идем инде. Аннан соң инде бик мул табынлы. Мин инде безнең татарларны, Казан татарларны, Татарстанда яши торган татарларны шулай дип беләдем, но Үзбәкстанда да ай, анда нинди генә ниләр күбрәк үзбәк халык менә бу аш-суларын тәкъдим итәләр. Күбрәк аларныкы инде, күбрәк аларныкы. Һәм без бердә
белмәгән, таныш булмаган ризыкларны ашадык. Ну, плауны инде әйткән дә юк, андый плау инде бер җирдә дә юк. Ләкин инде анда бастурма, мәсәлән, долман да, тагын бик күп аларның инде исемнәрен хәзер хәтерләп тә бетермим. Менә шундый беренче тапкыр ашый торган ризыкларны татып карадык. Сез бит ашсуга да бик оста. Үзе өчен рецептлар да алып кайткансыз. Алып кайттык. Безнең Казаныбыз, мәркәзебез Татарстан дигәндә, алардан менә булганнары бармы? Булганнары бар, бик сагынып искә алалар, җылап, сәламнәрен җиткерәләр. Аннары соң инде күпләренең инде монда кайтып китеп йөргәннәре дә бар. Монда туганнары яши. Әлбәттә инде туган як һәрвакыт сагындыра. Әле шуны әйтергә кирәк, кире кайтканда, аэропортта, чиратта торганда, самолетка утырганда безнең артта бер олы гына яшьтәге бер апа басып торды һәм тыңлап утырабыз, бит сөйләшәләр. Исурилар исемен хәтерләмим дә, апасыз ничек кунакка гына тагын кире кайтасызмы? Юк, бу юлы кунакка түгел, бөтенләйгә китәм инде ди, Казанга. Бөтенләйгә кайтам инде ди. Олы яшьтәге инде менә уже ватан тарта. Ватанда инде калган көннәрен монда инде туган якта барыбер анда ди күршеләргә сәлам әйтерсез инде, бүтән инде мин кайтмам кире монда дип, Казаныма бөтенләйгә кайтып китәм дип, шулай мин уйлап куйдым инде. Надо же мәйтәм, барыбер мәйтәм. Менә барыбер туган якка кайталар. Рәхмәт, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, матур менә шундый хатирәләр белән уртаклашканыгыз өчен, һәм инде алдан әйтеп киткәнчә, яңа еллар сезнең өчен дә, безнең өчен дә иң матур шундый еллар булып истә калсыннар иде. Куйган максатларыбызга ирешергә язсын инде, уңышлар юлдаш булсын инде безгә. Рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Менә яңа елны сезнең белән башлап китәбез, Аллаһым өчен. Аягыз җиңел булсын. Безнең бүген яңа елда соң беренче эфир. Шулай булсын. Амин, шулай булсын. Һәм инде сезне дә кызыклы очрашулар, барыбызга да сәламәтлек телим, дөньялар тыныч булсын. Инде матур сәяхәтләр көтсен барыбызны да алда, матур очрашулар, иң мөһиме сәламәт, матур, тигез, бәхетле тормышлар телим һәрберегезгә. Һәм инде менә сезнең бик матур бер җырыгыз бар. Юллар кайгына җиртсә дә безне ия кире алып кайтсын дигән. Менә шул җыр белән без бүгенге очрашуыбызны тәмамлыйбыз. Очрашканга кадәр. Рәхмәт. Матур җыр көн дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге өстәсен. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Бетмәгәндер, без эчәсе сулар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Төрле җирдә йөртә безне язмыш, һәрберебез нидер майтара. Эштән арып тол чыкканда безне җылысы тартып кайтара. Эштән арып тол чыкканда безне җылысы тартып кайтара. Өйдә көтә гаилә учаклары, хәлле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Шунда киштек бәхет белән тулы, сөю белән тулы елларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны.